Исәнмесез, эфирда Жұмға күнің алықлары, студияда Роза Хабибулина алға табы төп темалар турында. Шаллы йортлары өстенә якын килеп очучы самолетлар куркынычлык тудырамы? Хәбәрчебез белгечләрдән сорады. Яхшы кәеф сәламәтлекнең нигезе булып тора. Бүген хастаханә клоуннары 5 еллык юбилеен билгели. Дәресләрнең кызыклы формалары, укучылар белән эшләүнең нәтиҗәле алымнары, яңа белемнәрне булдыруны ныгыту. Шаллыда ел укытучысы бәйгесенең шәһәр этабы узды. Анда кемнәр җиңде? Самолетлар түбән оча куркыныч. Безнең редакциянең 51 31 31 телефон номерына шәһәрдәшебез шундый мөрәҗәгать калдырган. Моңа кадәр дә 38-нче 42-нче комплекста яшәүчеләр бу хакта зарланган идем. Бүген исә хәбәр Зәп бистәсеннән килде. Моның сәбәпләре нидә? Регина Салахова Зәп бистәсенең 17А комплексында яши. Самолетларны еш күрәм, аеруча киченди ул. Как раз сегодня утром только разговаривала с бабушкой, у нее еще деревянные окна, и все очень хорошо слышно, вот у нее бессонницы уже начались от этого. Иногда даже возникает такой вопрос между нами соседями, а не опасно ли, что они так низко летают, если, может быть, какие-то нормативы по их полетам. Шәһәргә якын урнашкан Бигеш аэропорты 30 чакрым ераклыкта. Самолетлар утырыр өчен түбән төшә башларга мөмкин. Җавап эзләп без Россиянең һава хәрәкәтен оештыру корпорациясенә шалтыраттык. Безгә Бигеш янында самолетлар авиация кагыйдәләре буенча оча дип аңлаттылар. Схемы заходов для посадки воздушных судов на аэродром Бегишева разработаны Центром организационной информации гражданской авиации и утверждены Приволжским межрегиональным территориальным управлением воздушного транспорта Федерального агентства воздушного транспорта от 4 февраля 2016 года с учетом всевозможных ограничений по тем или иным причинам, которые могут привести к препятствию выполнения заходов на посадку воздушных судов на аэродром Бегишева. Вильша Кирҗанов бернинди хаталар да юк дип аңлатты. Самолетлар шәһәрдәшләр өчен куркынычлык тудырмый. Россиянең һәм чит илләрнең күп кенә аэропортлары шәһәр үзәгендә урнашкан. Моңа кадәр бернинди гадәттән тыш хәлдә теркәлмәгән. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Роспотребнадзор идарәсе Кытай Халык Республикасына һәм Көньяк Кореяга барырга җыенучылар өчен ведомство сайтында мәгълүмат урнаштырды. Бүгенге көндә Кытайда кош гриппы күзәтелә. Декабрь аенда гына авыру 150дән артык кешедә теркәлгән. 9 февральдән 25 февральгә кадәр Көньяк Кореяның Пхенчхан шәһәрендә кышкы Олимпия уеннары узачак. Әлеге илдә кышын сулыш юлларын зарарлый торган вирус инфекцияләре таралу күзәтелә. Шуңа да белгечләр гриппка каршы прививкалар ясатырга, битлекләр кияргә, шәхси гигиена кагыйдәләрен сакларга киңәш итә. Бухгалтерлар, укытучылар, күп балалы әниләр үзләренең төп эшләреннән соң мулечка, глафира, клюквага әйләнә. Волонтерлар шул рәвешле хастаханәдә яткан балаларга шатлык өләшә. Бүген хастаханә клоуннары командасы 5 еллык юбилеен билгели. Әлеге минутларда халыклар дуслыгы йортында бәйрәм тантанасы бара. Клоуннар балаларга ничек тәэсир итә? Әлеге эш ничек башланды? Гүзәл Шихапова сюжетында. Командага клоуннарны сайлап алалар, аларның яше 21дән олы булырга тиеш. Балалар белән уртак тел таба белергә тиеш. Бүген 20гә якын волонтер эшли. Алар арасында актерлар, режиссерлар, бухгалтерлар, психологлар бар. Клоун булу беренче карашка гына җиңел тоела. Чынлыкта исә волонтерлар үзләренең белемнәрен даими рәвештә арттыра. Каждый год мы ездим на семинары больничной клоунады в город Москва. У самого Седова мы учимся. Это главный больничный клоун России, кто создал все движение в России, Седов Константин. Нас многому учат, там, театральному мастерству. Самое главное учат, знаете чему? Чтобы выйти из палаты и не забрать это домой с собой. Клоуннар Кама балалар медицина үзәгенә однага 2 тапкыр килергә тырыша. Барыр алдыннан үзебез әзерләнәбез. Кайчакта елыйсы да килә диялар. Особенно родители задевает сердце, потому что дети, понятно, что они восторженно так реагируют. К нам пришли, а мы даже не надеялись, Новый год в больнице. Вот. А родители, у них прям слезы текут. И самое интересное смотреть, как они просто отворачиваются и вытирают слезы. Иң рәхәте баланың күзләрендә нур, шатлык күрү. 5 ел тәҗрибәсе булган волонтерлар хезмәте сәламәтлеккә уңай йогынты ясый. Вообще это считается методом вытягивания боли из ребенка, когда ему плохо, он погружается в какие-то плохие мысли, приходит клоун, и он эту атмосферу больничную немножко рассеивает, разбивает. Ребенок просто начинает улыбаться, а от улыбки понятно, что становится легче всем. Нам выделили комнату,
были очень рады нас принимать, и до сих пор, когда мы приходим в больницу, и врачи сами рады, как бы для них это такой некий глоток воздуха. Клоуннарның киләчәккә планнары зур, иң мөһиме алар бу проект аша булдыра алганча күбрәк балага ярдәм итәргә тели. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясына кандидатлар тәкъдим итү башланды. Әлеге мәртәбәле бүләк аеруча күренекле әдәбият һәм сәнгать әсәрләре шул өлкәдәге фәнни тикшеренүләр өчен бирелә. Безнең шәһәрдән быел Тукай премиясына танылган рәссам Мәдияр Хаҗиев дәгъва итәргә тели. Бу юлы ул хатын-кызлар турындагы рәсем әсәрләрен бирә. Тәкъдимнәр 2018 елның 15 февралена кадәр кабул ителәчәк. Чаллыда ел укытучысы бәйгесенең шәһәр этабы узды. Бәйгедә шәһәр мәктәпләреннән 100-гә якын мөгаллим катнашты. 9 финалга чыкты. Бәйгенең соңгы биреме белем бирүнең төрле технологияләрен кулланып, үз фәнең буенча мастер-класс күрсәтү иде. Җиңүне кем яулады? Безнең сюжетта. Бәйгедә тәҗрибәле укытучылар белән бер рәттән яңа гына эшли башлаган яшь белгечләр дә бар иде. Алар берничә тур узган, төрле биремнәр үтәгән. Нәтиҗәләр буенча 9 катнашучы гына финалга узган. Я принимаю уже 3-й раз в данном конкурсе участие. Так как я человек творческий, мне постоянно не сидится на месте. Приходят какие-то идеи, которые хочется реализовать, а реализовать это хочется именно с детьми. Анастасия Мальновская диплом алганнан бирле мәктәптә 2нче ел укыта. Балаларны рәсем сәнгатенә өйрәтә. Мастер-класс программасын үзе төзегән. Кызыклы да мәгълүмати да булсын өчен күп көч куйган. Я получила колоссальный опыт работы, при этом я познакомилась с людьми, у которых действительно огромный стаж, и они обучают, и это происходит обмен различным опытом, и это замечательно, что формируются такие площадки, такие конкурсы. Нәтиҗәләр буенча беренче урынга 79-нчы гимназиядә инглиз телен укытучы Айнур Хөсәенов лаек дип табылды. Аны 50 мең сум белән бүләкләделәр. Икенче урынга 60-нчы мәктәпнең татар теле укытучысы Лениза Исмагилова чыкты. Аңа 45 мең сум бирделәр. Өченче урында 51-нче мәктәпнең физика укытучысы Венера Мәгдунова 40 мең сум акча белән бүләкләнде. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, алдагы ялларыгыз кызыклы усын, сау булыгыз. Не жди ночных скидок. Беспредельная распродажа в Медиамаркт. Тысячи товаров с выгодой до 50%. Забирай, пока все не разобрали. Яршаллы Каршау, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 1-нче, 2-нче, 4-нче февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы, природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Охранно-пожарная сигнализация и видеонаблюдение, система оповещения и пожаротушения, противопожарное оборудование. Пош-сервис, Московский проспект, 160А, 52-й комплекс. Телефон 911-611. В корпорации «Центр» всего 4 кибердня. Огромные скидки на умную электронику. Смарт-телевизор LG диагональю 108 сантиметров за 26 990.